География, тарих, математика, сынлы сәнгать, музыка, әдәбият, телләр һәм башка бик күп төрле темаларга булыр безнең бүгенге сорауларыбыз. Ә бүген Акыл Батл тапшыруында Алсу һәм Зөлфия исемле укучылар көч сынаша. Белем батлында кайсы өстен чыгар? Бүген тапшыру ахырында белербез. Ә хәзер үзләре белән танышыйк. Сүз кызлар сезгә, Зөлфия, сиңа. Исәнмесез, минем исемем Зөлфия. Мин икенче татар гимназиясендә белем алам. Э, мәктәптә бик тә инглиз телен һәм геометрияне укырга яратам. Э, бу фәннәр мине илһамландыра һәм минем алар булып чыга. Э, буш вакытымда йөзәргә һәм язарга яратам. Афәрин, кызлар, бик ачык, матур сөйләшәсез. Уен дәвамында шулай булыр дип өметләнәм. Алсу белән дә танышыйк. Сәлам, минем исемем Алсу, мин икенче татар гимназиясендә укыйм. Аеруча алгебра дәресләрен яратам, шулай ук татар теле дә мине бик кызыксындыра. Э, шулай ук мин мәктәптә активистка, э, төрле мероприятиеләрдә катнашам. Нинди э, чаралар инде ул син катнашкан? Төрле квест уеннарын оештырабыз мәктәптә, радио безнең алып барабыз мәктәптә. Сәлам, дуслар! Эфирда Дуслык радиосы дип. Бүген Дуслык радиосы әһелләре бездә уйный икән. Инде радио алып баручыларының белемен бүген сынап карарбыз. Сез уенга әзерме? Әйе. Төннәр буе укыдыгызмы? Әйе. Ярый, мин сезгә уңышлар телим. Уеныбызны башлыйбыз. Шаян ТВ каналында Акыл Батл тапшыруы дәвам итә һәм без кызлар белән беренче турны уйнарга керешәбез. Бик актив кызлар безгә бүген килгәннәр. Әйдәгез әле уенның кагыйдәләре белән таныштырыйм. Беренче турда сезгә барлыгы 3 сорау яңгырый. Һәр сорауга җавап варианты бирелә. Сез боларны үзегезгә үзегез куясыз, нольдән алып унга кадәр. Әгәр дә инде җавап вариантыгыз дөрес икән, сезгә бу балл куела. Әгәр дә инде ялгыш икән, димәк, балыгыз гомуми исәптән алына. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Сорауларыгыз бармы? Юк. Ә минем сезгә сорауларым бар. Шуңа күрә беренче сорауга күчик. Җирнең су сөрүе ничек атала? Бу сорауга беренче булып Алсу җавап бирер. Ничә балл белән бәялисең? 10 балл. Географияне яхшы беләсең инде алайса. Әйе. Ярар. Зөлфия ничә балл бирә? 10 балл. Зөлфия дә 10 балл. География укытучыгыз кем? Бик яхшы укытучы безнең географиядә. Яхшы. Алайса, әйдәгез җавап вариантларын тыңлыйбыз. Биосфера, литосфера, атмосфера, гидросфера, ноосфера, техносфера. Алсу, син җавап биргәсеңме? Җирнең су сүрүе ул гидросфера. Ярый. Кабул иттем, Зөлфия. Мин дә Алсу белән килешәм, җирнең су сүрүе ул гидросфера. Үзеннән үк үзе әйтеп бирә, гидро ул бит инде безнең су шулай бит. Шуңа күрә гидросфера, җирнең су сүрүе бик дөрес. Инде укытучыгызга әйтә аласыз, кешеләр сезгә география укысын. Дәвам итәбез. Ә инде хәзер чират татар теле дәресенә. Килешләрне беләсезме? Әйе. Алайса киләсе соравыбыз сезгә бик җиңел булыр. Төшем килешендәге исемнәр нинди сорауларга җавап бирә? Шулай яңгырый безнең соравыбыз. Зөлфия, бу, бу очракта син беренче булып җавап бирерсең. Ничә балл белән? 10 балл. 10 балл куя Зөлфия. Алсу. 10 балл. Бик югары баллар уйнатабыз. Димәк, җавап вариантларын яки сорау вариантларын укыйбыз. Кем нәрсә, кемне нәрсәне, кемнең нәрсәнең, кемгә нәрсәгә кая, кемнән нәрсәдән, кемдә нәрсәдә кайда. Төшем килешендәге исемнәр нинди сорауларга җавап бирә, Зөлфия? Төшем килешендәге исемнәр кемне нәрсәгә дигән сорауларга җавап бирә. Кабатла әле җавабыңны. Кемне, нәрсәне дигән сорауларга җавап бирә. Ярый, кабул иттем. Мин дә Зөлфия белән килешәм, кемне, нәрсәне сорауларын. На җавап бирә исем сүз төркеменә кергән сүзләр. Шулай бит төшем килешендәге. Чынлап та төшем килеше кемне, нәрсәне дигән сораулар белән килә. Бик дөрес булды, кызлар. Афәрин. Өченче сорауга күчәбез. Янәдән география дәресен искә төшерәбез. Сез нинди күлләрне беләсез географиядән? Россиядәге күлләрне өйрәнәбез. Мәсәлән, шул ук Байкал күлен, э, Ладога күлен бик танылган күлләр инде алар. Ярый, менә җавап вариантлары арасында чынлап та бу бу күлләр бар, ләкин сорауны яңгыратмыйча булмый. Дөньядагы иң тирән күл. Шулай дип яңгырый соравыбыз. Бу сорауга беренче булып Алсу җавап бирер чират буенча. Ничә балл белән бәялисең? 10 балл белән бәялим. Бик үз-үзенә ышанган кызлар икән бу. Зөлфия ничә балл? Шулай ук 10 балл. Уңышлар телим. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Чад, Ладога, Эйр, Титикака, Байкал, Таймыр. Дөньядагы иң тирән күл. Дөньядагы иң тирән күл дип мин Байкал дип саныйм. Үзебездәге Байкал күле. Ярый. Мин дә әлбәттә Алсу белән килешәм. Минемчә дә дөньядагы иң тирән күл ул Байкал күле. Сезнең белән бәхәсләшеп торуның мәгънәсе юктыр инде. Чынлап та Байкал дөньядагы иң тирән күл. Әфәрин, кызлар, максималь баллар җыйдык без сезнең белән. Кәефләрегез ничек? Әйбәт кенә. Алга таба нинди планнар? Югары баллар җыярга. Шулай ук инде, димме? Ярый, уңышлар телим. Киләсе турыбызга күчәбез. Икенче турыбызны башлыйбыз. Икенче тур безнең гадәттә тәртип төзү. Хронологик тәртип монда яки зурысыннан кечкенәсенә таба урнаштырумы? Гомумән тәртип төзергә кирәк булачак безгә. Бүген без математика өлкәсеннән сезгә бирем әзерләдек. Математика белән дуслыгыгыз ничек? Әйбәт. Зөлфия геометрияне яратам диде бугай Әйе. инде, әйе бит? Менә геометрия нәрсәсе белән ошый соң сиңа? Минем визуализациям бик яхшы бара, шуңа күрә геометрия дәресе миңа яхшы бирелә. Мин чертежларны, төрле рәсемнәрне бик яхшы... Ә теоремалар, аксиомаларны? Аларны яхшы истә тотырга бик уңайлы миңа. Ә беләсеңме, геометрияне яраткан кешеләр адвокат булырга мөмкиннәр икән, син аны беләсеңме? Чынлапмы? Юк, белмәгән идем. Менә шундый факт бар икән, адвокат булырга теләүчеләр күбесе геометрияне ярата икән. Ә сез киләчәктә кем булырга телисез? Минем киләчәктә табиб буласым килә. Ни өчен? Кешеләрне дәвалыйсым, аларга яхшы эш эшлисем килә, чөнки бу бик яхшы эш, ул бөтен җирдә кирәк дип уйлыйм. Афәрин, бик яхшы синең фикерләрең. Ә Зөлфия киләчәктә кем булырга тели? Мин әле бу сорау турында уйланам, мин әле сайламадым үземнең юлымны. Киләчәктә сайлармын дип өметләнәм. Шулай булсын, инде әйдәгез хәзер бүгенге биремне тыңлыйк. Түбәндәге зурлыкларны кечкенәсеннән зурына таба урнаштырыгыз. Бүген безгә үлчәү берәмлекләре бирелгән. Бу сорауга беренче булып Зөлфия син җавап бирерсең, шуңа күрә ничә балл куясың? 10 балл. 10 балл уйнатабыз Зөлфия белән. 10 балл. Уннан төшмибез дисез инде. Ярар. Әйдәгез җавап вариантларын тыңлыйк. 1 центнер, 100 грамм, 3 тонна, 1000 миллиграмм, 45 килограмм. Иң кечкенәсеннән башлап зурысына ул башта 1000 миллиграмм, аннары 100 грамм, аннары 45 килограмм, аннары 100, ой, 10 центнер, аннары 3 тонна. 3 тонна иң авыры дип саныйсың инде Әйе. син. Ярый, кабул иттем. Ә 3 тоннада ничә килограмм? 3000 килограмм. Монысы дөрес, әлбәттә. Ә менә гомуми җавабың синең дөресме, юкмы икәнен хәзер белербез. Алсуның җавабын тыңлыйбыз. Минемчә, иң кечкенәсе ул 1000 миллиграмм, аннарысын 100 грамм, 45 килограмм, 10 центнер һәм 3 тонна. 10 центнерда ничә килограмм? 10 центнерда 1000 килограмм. Бик дөрес, чынлап та, кызлар. 10 миллиграмм инде ул безнең бик әз күләмдәге зурлык була. 100 грамм, 45 килограмм, 10 центнер, 3 тонна. Бик дөрес җавап бирдегез. Афәрин, унар балл һәркайсыгызга да. Сорау бераз гына кыенрак булса да, сез бик тиз бу биремне үтәп чыктыгыз. Шулай яхшы уку өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Яхшы укучы булу өчен. Әлбәттә, түземле булырга кирәк, аны ташлап калдырып миндә булмый диеп әйтергә түгел, аны ахырына хәтле җиткереп карарга кирәк, аңларга тырышырга. Сез инде шулай дип, димәк, дәресләрне әзерлисез, үз өстегездә эшлисез инде. Ярый. Әйдәгез, без сезнең белән бу турыбызга йомгак ясыйбыз. Гомуми исәп безнең кырыкка кырык. Әле болай тигез барган юк иде безнең. Беренче тапкыр шундый вакыйга. Менә киләсе турыбыз нәрсә күрсәтер, бераздан белербез. Өченче тур артык җавап дип атала. Без бу юлы сезнең белән артык сүзләр, артык җавапны сайларга тиеш булабыз. Әлбәттә инде бу турда да балларны үзегезгә үзегез куясыз. Исегезгә төшерәм. Нольдән алып унга кадәр. Гел ун гына балл куймасагыз да була. Бу әлбәттә шаяру, ансы сезнең ихтыярыгызда. Әгәр дә сез әзер булсагыз, сорауларыгыз булмаса, юкмы? Юк. Әйдәгез, сорауга күчик. Тезмә саннар. Шулай яңгырый безнең беренче соравыбыз. Бу сорауга беренче булып Алсу җавап бирер. Алсу, ничә балл белән бәялисең? 10 балл белән. Ярый, Зөлфия. Шулай ук 10 балл. Яхшы. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. 29, 33, 44, 11, 1900, 326. Тезмә саннар. Артык җавап вариантын сайлыйбыз. Минемчә, ул 11 сүзе тезмә сүз түгел. Ни өчен? Чөнки ул ике тамырдан тора, 10 һәм 1. Һәм ул кушылып языла. Ә бәлки без хата ясаганбыздыр. 29, мәсәлән, кушылып языладыр. Юк, ул кушылып язылмый. Ярар. Ә менә Зөлфия син дә килешә микән? Мин килешәм Алсу белән, 11 саны ул тезмә сан түгел. Ул кушма дип Кушма сан. Ә тезмә сан нинди була соң? Тезмә сан ул беренчедән аерым, аерым языла торган саннар һәм аларның һәрберсе тамыр булып торачак инде. Үзе тамыр булып тора. Чынлап та бик дөрес, 11 сүзе ике тамырдан тора һәм ул тезмә сүз түгел. Бик дөрес җавап бирдегез, афәрин. Халык аваз иҗаты әсәрләре дип яңгырый. Киләсе соравыбыз, бу сорауга беренче булып Зөлфия җавап бирер, ничә балл белән бәялисең? 10 балл белән. Әлбәттә, инде сорап та торасы юк, Алсу ничә балл куйганын. Шулай ук 10 балл. Шулай ук 10 балл. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Мәкаль, табышмак, повесть, әкият, халык җырлары, риваять. Кызлар, җавап бирергә әзерме? Әйе. Минемчә, повесть ул халык авыз иҗатына керми торган әдәби жанр. Искә төшереп үтмәссең микән, халык авыз иҗаты ул нинди әсәрләр? Халык авыз иҗаты ул халык туплаган, халык үзе язган, аның бердән-бер авторы булмаган әсәрләр. Повестьларның күбесенчә авторлары инде билгеле була безгә. Мин шулай ук повесть дип уйлыйм, чөнки Зөлфия әйткәнчә, без повестьларны укыганда аларның гадәти авторлары була. Гадәттә була. Булмаса инде исемсез автор була инде, әйме? Бик дөрес җавап бирде, чынлап та халык авыз иҗаты әсәрләренә мәкаль, табышмак, әкият, халык җыры, риваятләр, болар барысы да халкыбыз туплаган мирас. Афәрин, кызлар, өченче соравыбыз тагын да җиңелрәк. Ләкин авыррак. Яшелчәләр дип яңгырый безнең киләсе соравыбыз. Бу инде бу сорауга беренче булып Алсу җавап бирә, ләкин ун баллны сезгә сразу куям. Шуңа күрә унар балл һәрберегезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. Кыяр, помидор, кәбестә, карлыган, чөгендер, кишер. Минемчә, карлыган, чөнки ул җиләк-җимеш һәм ул баллы. Шуның өчен минемчә ул яшелчә түгел. Ун балл куябызмы соң? Әйе, Ун әлбәттә. балл инде, әйе. Эх, нишләргә мин кан Алсу белән тагын килешергә туры килә, карлыган ул яшелчә түгел дип уйлыйм. Һәм сез бик дөрес уйлыйсыз, карлыганны яшелчәгә берничек тә кертеп булмый. Афәрин, кызлар, сез әлеге вакытта рекорд куйган кызлар булып торасыз. Бик яхшы уен бара сезнең. Алга таба да сезгә уңышлар телим. Бишлегә генә укый безнең Зөлфия. Бүген унлы баллар гына җыеп бара үз кесәсенә Зөлфия. Һәм минем сорауларыма бик тиз генә җавап таба Зөлфия. Инде менә без синең белән дүртенче турны башларга уйлыйбыз. Син моңарчы тапшыруларны караганың булдымы? Синең нинди фикерләрең бар? Әйе, мин бу тапшыруны караганым бар. Минемчә, бик кызык тапшыру, чөнки һәрвакытта үзеңне, мәсәлән, башка балалар белән чагыштыру ул һәрвакыт кызык, белемнәрне дә туплау, үзең дә экран аша уйнау ул һәрвакытта кызык минем өчен. Ярый, менә синең уеның бүген бик кызык булды. Дүртенче турда шундый ук җанлы булыр дип уйлыйм. Миннән сиңа ун сорау, синнән тиз арада җаваплар. Ярар. Белмисең икән, алга таба яки белмим дип әйтәсең, яме? Уйлап торган вакыт юк. Тиз-тиз генә җавап бирәбез. Һәр дөрес җавабың өчен синең исәбеңә бер балл язылып бара. Әзерме? Әйе. Киттек. Җир йөзендә ничә материк бар? Җир йөзендә алты материк бар. Дөрес. Кофеның татарчасы? Каһвә. Дөрес. Җир сүзенең уртасында нәрсә бар? И хәрефе. Дөрес. Аергыч җөмләнең нинди кисәге? Аергыч җөмләнең иярчен кисәге. Дөрес. 22-дән 12-не алгач ничә була? 22 минус 12. 10. Дөрес. Килнең антонимы? Белмим. Кил сүзенең антонимы? Кил, белмим. Нәрсә? А, кил. Кил. Кайт. Кит. Кит. Сахара нәрсә ул? Шүл. Дөрес. Апрель кайсы ел фасылы? Яз. Дөрес. Белемсез керәсең, хәзинә алып чыгасың. Табышмакка җавап. Белемсез керәсең, хәзинә алып чыгасың. Китап? Юк, мәктәп. Негроидлар, монголоидлар, европеоидлар болар? Расалар. Дөрес. 8 сорауга дөрес җавап бирдең. Афәрин, бик яхшы нәтиҗә. Рәхмәт. Коридордан басып Алсу килә, үзе көлә, үзе сөйкемле, үзе усал, үзе болай бер дә усал түгел кебек шикелле. Һади Такташ синең турында шулай дип язган. Син усалмы? Юк. Бүген җиңелсәң усал аламсыңмы? Юк дип уйлыйм. Без син дөрес җавап булырга тиеш иде. Мин бүген җиңелмим дигән. Ярый, шаяруларны әйдә артта калдырыйк. Миннән сиңа ун сорау, син тиз арада җавап бирергә тиеш. Сөйләштекме? Әгәр белмисең икән, белмим, алга таба дип әйтәсең. Һәрбер җавабың өчен сиңа бер балл. Ә син әзер булсаң, беренче сорауны укыйм. Әзер. Татар телендә ничә килеш бар? 6. Дөрес. Ландыш чәчәге тагын ничек атыйлар? Икенче төрле ландыш чәчәгенең атамасы. Белмим. Энҗе чәчәк. Кое сүзенең төбендә нәрсә бар? Е. Дөрес. Хәбәр җөмләнең нинди кисәге? Мөстәкыйль сүздер. Юк, нинди кисәге дип сорадым. Баш кисәге. 19-га 3-не кушкач ничә була? 19 плюс 3. 22. Дөрес. Акның киресе. Кара. Дөрес. Җирнең иярчене. Җир планетасының иярчене. Ай. Дөрес. Июль кайсы ел фасылы? Җәй. Дөрес. Кечкенә генә йорт, эче тулы корт. 1, 2, 3, табышмак иде бу. Кыяр була бу. Евразия, Австралия, Африка булар? Материклар. Дөрес. Синнән 7 сорауга дөрес җавап кабул алдык без. Афәрин, яхшы нәтиҗә бу. Кызлар, рәхмәт сезгә бик күңелле уен өчен. Чынлап та сезнең белән уйнавы үзе бер рәхәт булды. Сездән мин үзем дә бик күп яңа әйберләр белдем. Шуңа күрә сезне тагын көтеп калабыз. Әлбәттә инде икенче турыбыз плей-оффта сезнең белән очрашырбыз, яме? Рәхмәт, бик зур. Бүгенгә саубуллашабыз. Сау булыгыз. Бу тапшыруда мин әлбәттә белемнәремне санап карадым. Ә белемнәрне сынау ул һәр вакытта кеше өчен, шәхес өчен бик кызык әйбер. Ул үсәргә мотивация булып тора, этәргеч булып тора һәм әлбәттә мин бу тапшырудан да үземә берәр нинди этәргеч алып куйдым. Миңа бу тапшыру бик ошады, чөнки бу татар халкы өчен бик зур байлык, ул бик кызык. Хәзерге вакытта татар телендә шундый программалар бик әз, шуңа күрә минемчә ул бик кызык һәм үзеңнең белемнәреңне сынау ул һәрвакыт кызык дип уйлыйм. Уенның нәтиҗәләре белән танышыр вакыт җитте. Күреп торасыз, Алсу һәм Зөлфия җиңел генә лидерлар рәтенә басты. Аларның нәтиҗәләре башкаларныкы белән чагыштырганда күпкә югарырак. Әгәр син дә аларның уңышын кабатларга теләсәң, тапшыруга рәхим ит.